Ләкин де эш шунда иде ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям менә шушы кул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям булса ди, Әбу Бәкр радиллаһу анһу безнең арабыздан иң күп белүче иде ди. Ягъни Әбу Бәкр радиллаһу анһу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның шушы киная сүзләре аркылы аңлый, Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям тиздән бу дөньяны калдырып китәчәген. Аннан соң инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям 4 көн кала үлеменә, ул ястү намазыннан кала, бөтен намазларны җәмәгатьтә үти. Ястү намазына чыгарга тели, ниятли, тырышып карый, ләкин берничә тапкыр аңын җуя. Шуннан соң инде Әбу Бәкр радиллаһу анһуга имам булырга куша. Җәмгысе Әбу Бәкр радиллаһу анһу 17 тапкыр Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям исән вакытта 17 тапкыр имам булып намазларны башкара. Үләренә 1-2 көн кала Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның хәле яхшыргандай була. Ул инде кешеләр ярдәмендә инде намазга чыга. Имам Әбу Бәкр кырыйгарак чыга һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям үзен аның сул ягына утыртырга куша. Онда ул вакытта ул ишарәләр белән намаз укый. Әбу Бәкр радиллаһу анһу аның артыннан намазларның, аның ишарәләрен, тәкбирләрен кычкырып инде кешеләр ишетсен өчен кабатлап бара. Үләренә 1 көн кала Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям бүтән булган байлыгын, аның бүтән булган байлыгы, бүтән дөнья, кешеләр инде төркем аңа буйсындылар, бүтән дөнья аңа буйсынган кешенең бүтән булган байлыгы 7 динар иде ди. Шушы 7 динарны Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям садака итеп тапшырды. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйткәнчә, пәйгамбәрләр 1 динарда, 1 дирһәмдә васият итеп калдырмый, алар фақат гыйлемне генә калдыра ди. Үзенең инде бүтән кулларын иреккә җибәреп бетерә. Үлеменең соңгы көнендә исә Әбу Анас ибн Малик радиллаһу анһу әйткәндә, иртәнге намаз вакытында кешеләр саф-саф булып тезелеп бастылар, Әбу Бәкр радиллаһу анһуга уйдылар ди. Көтмәгәндә Гайша анабызның бүлмәсенең шаршавы күтәрелде ди. Безгә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям карады ди. Бер риваятта әйтелә, аның йөзе ди мусхаф битләре кебек балкып тора иде ди. Кайсы бер риваятләрдә килә, аның йөзе тулы ай кебек иде ди. Һәм кешеләр үзләренең хәбибләрен, үзләренең иң яраткан кешеләренең караганлыгын сизеп ди, намазларын бүлә яздылар ди. Шул хәтле инде дулкынлана башладылар сөенечтән ди. Әбу Бәкр радиллаһу анһу инде Әбу Бәкр радиллаһу анһу кешеләргә инде ишара кылды, намазларны бүлмәгез ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә елмаеп карады. Шушы biz аңлыйбыз инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең эшенең нәтиҗәсен күрде. Шушы иртәнге намазга саф-саф тезелеп баскан кешеләр бөтенесе дә аның сәбәпле Аллаһның рәхмәте белән дингә килделәр. Һәм инде билгеле ул алар өчен бик нык сөенде. Һәм Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям шаршавын төшерде ди. Икенче намазга хәтле аңа яшәп җитәргә насыйп булмады. Иртән духа вакытында кояш күтәрелгәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям гаилә әһелләрен чакырып китерә. Үзенең кызы Фатима радиллаһу анһага нәрсәдер пышылдый, тегесе инде елап җибәрә. Янәдән нәрсәдер пышылдый, тегесе елмаеп җибәрә. Инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям вафат булгач, бу турыда Гайша анабыз сорый. Нәрсә булды соң дип. Нәрсә әйтте сиңа Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям дигәч, ул әйтә. Башта ул миңа әйтте, хәбәр итте. Бүген инде әтиең мәңгелеккә күчәчәк дип, мин елап җибәрдем ди. Соңыннан ул миңа хәбәр итте ди. Гаиләм арасыннан иң беренче минем белән син кушылырсың дип ди. Шуннан Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең оныкларын чакырып китерә. Аларга үзенең насихатларын әйтә, кешеләргә аларга карата яхшы муамәләдә булырга куша. Үзләренең хатыннарына әйтә, күркәм насихатларны әйтә. Хәтта менә шундый үлем түшәгендә ятканда да Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям һаман да инде файда китерергә тырыша, һәм һаман да ул файда китерә. Менә аны ниндидер бер шәм белән чагыштырырга мөмкин. Шәм янып беткәндә дә үзенең файдасын китереп, үзенең нурын, үзенең яктылыгын, үзенең җылылыгын бирә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям да нәкъ шундый ук була. Һәм хәле бераз авырайгач, инде аның кырыннан кешеләр киткәч, Гайша анабызга Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям инде башын сала, һәм Гайша анабыз еш кына горурланып сөйли торган була. Миңа ди Аллаһ Тәала биргән иң зур ниъмәтләрнең берсе шул булды ди. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям минем көнемдә, минем бүлмәмдә һәм башын миңа салган хәлдә вафат булуы булды ди. Һәм минем төкерегем аның төкереге белән кушылды ди. Эш шунда ки ди, минем абый Габдуррахман керде һәм аның кулында мисвак иде ди.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in şuşu misvakka qarab turganını gördüm diye. Hem ana aytdım. Ey Allah elçisi sallallahu aleyhi ve sellem, sana bunu alıp birim mi deyip. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem indi başını şeyqadı. Men onu aldım, misvak qatıydı diye. Ey Allah elçisi sallallahu aleyhi ve sellem, şeynep birim mi sana diye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iyi deyip etti. Hem indi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e tapşırdım şuşu misvakni şeynep diye. Ol tiyişinçe tişlerini şistartı bitirdi diye. Hem indi anın qırında su var idi diye. O suğa kolunu tıqıp aldı diye, bitlerini sıpırdı. Hem aytdı diye. İnne lil mevti sekerat diye. Dürüstlükte ölüm aldından ölüm aşısı bulurga tiyiş indi deyip. Hem indi nersedir Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem pışıldı başladı diye. Men yakıngarak gelip tınladım diye. Ol ayta idi diye. Dua kılaydı. Ma'allezine en'amte aleyhim minen nebiyyin ve siddiqin ve şuhadai ve salihin. Allahümme gfir varham ve elhiqni bir rafiqil a'la. Allahümme fir rafiqil a'la, Allahümme fir rafiqil a'la, Allahümme fir rafiqil a'la diye. Yani ey Allah, o'zing nimet bergan, o'zing merhametliligini ko'rsatgan peygamberler, şahitler, salihlar, izgi bendeler bilen birga bulurga nasip et. Ey Allah, meni eng yuqori darajadagi yo'ldoshlar bilan birga qo'sh. Ey Allah, meni g'afo et, menga marhamatli bo'l, ham meni eng yuqori darajadagi yo'ldoshlar bilan bulurga menga nasip et deb shu so'zlarni aytdi deydi. Shu so'zlarni qabatladi, ham u endi qo'lini ko'tarib turaydi deydi, ham akrimina qo'li tushdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Rabiul Awwal oyining 12 kunida vafot bo'ldi. Inna lillahi va inna ilayhi raji'un. Durustlikda biz butunimizda Alloh taoladan ham hisob uchun Alloh Rabbimiz yoniga qaytaramiz. Albatta bu xabarni endi sahobalar turlicha qabul etdilar. Butunisi uchunda eng yaqin kishi ul Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bo'lgan Anas ibn Malik radhiyallohu anhu aytdi. Madina shahri tarixida de 2 kun ayrışa iz qoldirdi dedi. Birisi uning yop-yoqda kun dedi. Ul Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning keluv kuni edi. Ikkinchisi qorong'i, qiyin kun dedi. Ul Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni tashlab ketuvi bo'ldi dedi. Ham endi kishilar orasida shu xabar taralib ketgach, Umar radhiyallohu anhu ishonmadi. Men de ishonmim, yolg'ondir bu dedi. Kimda kim ayta Muhammad o'ldi deb men uning boshini shavashaqman. Yo'q, o'ldi, Musa kabakkina ketdi, Rabbisi yonina ketdi. Ol süyləşə, anın bilə əngəmə qıla, soğundan eylənib qaytaşaq, kim anı öldü deyib eytəşək, onların başını şabaşaq deyir. Bilgili, anın kilişəsi kilmey. Bu vaxtda Əbu Bakr radiyallahu anhu qaytıb kirə, indi ana xəbər etkən bulalar, ol indi tezginə bir kim bilən də süyləşmişə kirib getə Peyğəmbər sallallahu əleyhi və səlləm yanına, anın indi mübarəklərini görə, anın manqayından uğubub Allah həm yılab jibərə. Ey Allah elçisi sallallahu aleyhi və səlləm, Allah Teala sana 2 tapqır indi ölümni tatırga nasip etmez. Birincisine kelgende sen indi onu tatıdın diye. Sonundan indi şığa kişilerge ayta. En dürüst sözlerini Ebu Bakr radıyallahu anh aytdı. Ey kişiler diye. Bilegiz diye. Kimde kim Allah Teala'ga tapıngan bulsa Allah Teala mengilik diye. Kimde kim Muhammed'ga tapıngan bulsa o öldü diye. Hem indi kursete bizga eng birinchi shiratda butun musulmonlarga kim eng yaqin bo'lar deydi. Ol Alloh Rabbimiz. Alloh taolaga topingan kishi bir vaqtda da o'ttirmaydi, chunki Alloh taolo har doim tiriklik egasi, ul tiri, ul mangilik. Ham endi shundan so'ng oyatlarni o'qib jibara, Alloh taolo aytadi, Muhammad ul Alloh taolaning elchisigina, anga qadarda elchilar bo'ldi deydi. Allah o'lsa, yaysa o'tirilsa, siz Alloh taolaning dinidan yanadan burilarsizmi deydi. Şulay işləgən işraqda da siz Allah Teala'ga bir neşikdə ziyan sala almasız. Allah Teala şükür etmişlərə özünün əcr savablarını nasib edirdi. Şu sözlərini eşitgəç Umar ibn al-Xattab radiyallahu anhu'nun ayaqları tutmay başlayıb o yerə düşə. Həm indi biz bu günə xatlı deyə bu ayətni bilməgən kibikdəydik deyə. Nə şuşulay deyib Allah subhanahu taala özünün eng yaqin bo'lgan qulun, özünün elçisin, Habibin Muhammad sallallahu alayhi ve sellemni o'zining yonina, o'zining rahmati bilan o'zining marhamatini ko'chirdi. Alloh Rabbimiz har barchalarimizga aniqli iymon, tavfiq, hidoyat, istiqomatlar nasib etsaydi, ham bizni eng yuqori darajadagi yo'ldoshlar bilan biz birga qo'shsaydi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.